Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Неверкино районы Карнавар авылында гомер кичерүче, бүген 28 мартта үзенең олы юбилей бәйрәмен 80 яшь тулу көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Тренгулова Равилә Умәр кызын чакырып алабыз. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Наҗия, кияве Зиннур, балалары Радик, Мәрьям, Зөфәр, Гөлия, оныкчалары Алия, Арслан, Азалия, Ясмина һәм Амир котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең якын кешебез 1941 елның 28 мартында дөньяга аваз сала. Аңлашылганча, иң кыен булган илебез өчен еллар Бөек Ватан сугышы еллары матур балачагына урлый. Авырлыклар күреп үскән әниебез 1960 елны булачак тормыш иптәше, газиз әтиебез, бабакаебыз Тренгулов Нязыв Сулейман улын очратып матур гаилә коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 5 балалары туа. Тырышлыкларын куеп, алар барысында аяк өскә бастырып, олы тормыш юлына чыгарырга ярдәм иттеләр. Кызганычка каршы, 2015 елны әтиебез, бабабыз мәңгелек дөньяга күчте. Әниебез ялгыз канат какса да сагышлы ялгызлык хисен татымый. Чөнки аның картлыгын бизәгән янәшәсендә бала аныклары бар. Яз фасылы җиткәнен түземсезләнеп көтәм. Чөнки ихлас күңелемнән әнине тәбрик итәм. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, мин сине кочаклап бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны мин бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми торамын мин бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәгез. Без бит сиңа горурланып, әнием дип дәшәбез. Әниебез безне бик ярата, барыбызны да тигез күрә. Ярый әле әнием, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йолдызлы, якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял демисең, һәр вакыт хезмәт иттең. Балачак, шук чак диләр. Безнең дә төрле чакларыбыз булгандыр. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әнием, барысы өчен дә зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп яшәсәң иде әнием. Кулларымнан килсә, иң бәхетле кеше итәр идем сине әнием. Тылсым көчләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгенә салмас идем кайгы борчулар. Яннарыңнан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен әнкәй, баш иямин синең алдыңда. Кадерле Равилә Умәровна, бала оныкларыгыз сезгә дип махсус бик күркәм җырда хәзерләгәннәр. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Әйтә торган сүзем, иксез чиксез минем, сөйләсәм дә булмас ахыры. Синең назың әни, якты карашларың, әйтерсең лә бәхет яңгыры. Мин бит сиңа әни, бердәмең дә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа әни, бердәмең дә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Миңа матур гомер, тормыш бүләк иттең, елмайсаң да көнем яктыра. Кирәк чакта синең әйткән акыллы сүзең, киңәшләрең үзен тора. Мин бит сиңа әни, бердәмең дә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле.
Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Кояшым әни, сулар сулышымда, Ходай сакласынла үзеңне. Күреп торсам иде, мәңге димен, яз нурыдай гүзәл йөзеңне. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа әни, бердәмендә түгел, миллион тапкыр рәхмәтле. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Шын күңелдән телим алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Бары шатлык, саулык, рәхәтлек.